Туганнар арасында дуслык мөнәсәбәтләре, бер-берсенә карата хөрмәт кичкенәдән үк тәрбияләнергә тиеш дидек. Моңа әти-әниләр үз өлешен кертергә тиеш. Тик кайвакыт туганнар арасында ниндидер үзара ызгыш, талаш килеп чыгышта да әти-әниләр гаепле икән. Менә интернет мәгълүматларына күз салсам, әти-әниләр иң беренче чиратта үзләре хата ясыйлар икән. Мәсәлән, абыйсы белән сеңлесе уйныйлар бит инде, мәсәлән, яшь аермасы 5 яшь булсын. Һәм шуннан соң кече сеңел елый башлый. Миңа да шул уенчык кирәк дип. Әти-әни нәрсә ди? Теге бала еламасын дип. Тартып ала да? Юк, бир инде сеңлеңә, еламасын инде. Син зур бит инде. Менә шушы вакытта балаларда үзара бер-берсенә карата негатив мөнәсәбәт туа икән. Чөнки өлкән бала, олы яшьтәге бала уйлый, нәрсә генә булса да минем әйберемне кемдер тартып алырга хукуклы икән. Ул мине тартып алалар. Икенчесе үз чиратында миңа бөтен әйбердә булай гына җиңел генә бирелергә тиеш, бөтен кеше миңа барысын да китереп бирергә әзер булырга тиеш дип кабул итә ди. Менә шул вакытта әти-әни балаларның үзара ниндидер аңлашылмаучанлыкларына тыкшынмаска гына тиеш. Үзләре хәл итәргә тиеш. Тик ул хәл итүдә теге зурга китмәскә тиеш икән. Кичкенә генә үзләре теге талашып, сугышып ук барып җитмәсәләр дә, үзара хәл итсеннәр. Кемнеке ул уенчык һәм ул аны бирергә телиме ул уенчыкны, әллә инде бирергә теләми. Димәк, сорарга кирәк. Бу кемнең уенчыгы? Бу Алла абыйның уенчыгы. Бирергә телисең саны? Юк, бирергә теләмим. Бар монда, кит тай. Димәк, монда менә шушы бала чактан ук шушы гади генә мисалда кешедә тәрбияләнә үз фикерен белдертү һәм үзен яклау. Шулай бит инде. Һәм әле тагын берсе дә бар ди. Әти-әниләр белән һәрвакыт балалар бит инде икәүдән икәү генә калып сөйләшергә яраталар. Минем әти, минем әни. Балалар ничә булса да. Менә шул вакытта да һәрберсенә үзара вакыт бүлеп бирергә кирәк. Менә абыең белән дә, менә мәсәлән дәрес хәзерләдек, хәзер синең белән. Хәзер көтеп тор, абыең белән әле ниндидер эш эшлибез, синең белән бераз соңрак дип, шул вакытта да бер-берсенә карата хөрмәт тәрбияләп була. Менә абый, сеңел, апа, энекәш, менә син дә минем шикелле, Эльвира, үзеңнән үскән бала буларак, бар идеме синдә теләк менә булсын иде минем сеңлем, энем? Юк, минем абыем яисә апам булсын иде дип телидем. Алай булмый бит инде, ул синдән соң абыең туалмый бит инде. Беләсеңме ни өчен, Рөстәм? Чөнки авыл җирендә бөтен эшне син олымы, кечеме үзеңә эшләргә туры килә. Һәм мин әйтә идем, абыем яисә апам булса, бу эшләрне алар эшләрләр иде. Миңа бөтенесе өелмәс иде дия. Беләсезме, минем хәтта яшь үсмер вакытка кадәр мин сеңлекәш теләдем. Менә хәтта энекәш кирәк миңа дигән шигырьне сеңлекәш кирәк миңа дип укыйдым. Шул кадәр менә миңа сеңлекәш кирәк иде. Мин аны теге яклап, саклап, менә шулай гына үстерер дип шундый хыялларда яшәдем мин. Һәм хәтта ничә яшьтә булганмындыр, моны әни сөйләгән иде инде. Мин кайтканмын да өйгә мәктәптән. Шишенмим дә, сөйләшмим дә, ашамыйм да икән. Әни дәшә, бер дәшә, ике дәшә, өч дәшә. Нәрсә булды соң? Булмады, нәрсә булды? Әни, син бала кайтырга җыйнасыңмы, юкмы дип сораганмын шунда.